Tüpürleyme. ها قريبس. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah'tan selamlar ve bereketleri bulsun. Cumalarınız mübarek olsun cemaat. Dersimizni devam etamiz. Bunda cennet ahillari bilan jahannam ahillarining suylashuvlari temasida turib qoldik. Narsa turida suylashuvlar, cennet ham jahannam ahillari. Cennet ahillari jahannam ahillarına aytir. Cennet ahillari jahannam ahillarına aytir. Bizga Alloh taolo va'da etgan narsalar durust bo'ldi. Sizga da Rabbimiz va'da etgan narsalar durust bo'ldimi? Ham ular da, ya'ni jahannam ahillari javob berib
әйе, дөрес булды дип әйтер һәм үз ара, шушы җәһәннәм әһелләре үз ара сөйләшеп, безне алдаштыручы залимнәргә Аллаһ Тәгаләнең ләгънәте булсын дип әйтерләр. Үз ара сөйләшеп. Ягъни алар үзләренә гаепле дип танымаслар. Аларны кемдер шушы юлга алдаштырды. Һәм кафирләр җәннәт әһелләреннән сорар: Сезгә Аллаһ Тәгалә биргән ризыклардан һәм сулардан безгә дә бирегез әле. Карагыз, кафирләр, ягъни җәһәннәм әһелләре җәннәт әһелләренә әйтер: Сезгә Аллаһ Тәгалә биргән ризыклардан һәм сулардан безгә дә бирегез әле. Һәм җәннәт әһелләре әйтер: Аллаһ Тәгалә ул ниғмәтләрне кафирләргә харам кылды. Карагыз, Аллаһ Тәгалә кафирләргә шул ниғмәтләрне харам кылды. Шул кафирләр диннән уен көлке ясады һәм аларны дөнья тормышы алдады. Ягъни шушы дөньяга алданып, ахиратны югалтканнар. Һәм динне уен көлке дип санаганнар. Алла сакласын, алай алданырга дөньяга язмасын. Һәм дәвам итеп, монда ахираткә иман китерүнең файдалары дигән тема кирип китәбез. Нинди файда бар ахираткә иман итүдә? Беренчесе, ахираткә иман китерү безне Аллаһ Тәгалә кушканча яшәргә, саваплы гамәлләр эшләргә итәрә. Мөселманнар кыямәт көнендә без шул яхшы эшләрнең нәтиҗәсен, изгелекләребезнең савапларын күрәчәкбез дип өметләнә. Чынлыкта да бит мөселман кешесе монда ясаган әҗирләрнең саваплары, гамәлләрнең әҗирләрен ахиратта күрергә өметләнә. Ягъни бүтән монда эшләгән гамәлләр аның өчен ахиратта биреләчәк. Һәм шуңа без бүтәнебез дә әлбәттә өметләнәбез. Иншаллах, әҗирләр, саваплар безне ахиратта көтә дип. Һәм әлбәттә андый кеше монда бу дөньяда гел изгелекләр эшләргә тырыша. Начарлыктан үзен саклый. Икенчесе, Аллаһ Тәгалә тыйган эшләрдән саклану, Алладан читләшү безнең өчен бик кирәк бу дөньяда. Кыямәт көненә ышану харам эшләрдән тыелырга зур сәбәп булып тора. Чөнки шул көндә харамны эшләгән өчен нинди куркыныч җәза булачагын белеп, без гөнаһлардан сакланабыз. Һәм карагыз, ягъни мөселман кешесе бу дөньяда гел яхшылык эшли, әҗир савап казаныр өчен ахиратта шуңа өметләнә һәм мондагы бүтән харамнардан тыела, җәзадан сакланыр өчен, Аллаһның җәзасыннан сакланыр өчен. Ягъни андый кеше бу дөньяда кешегә зыян китермәс, гел файда китерәчәк җәмгыятькә. Өченчесе, әгәр кеше ахираттагы тормышын кайгыртса, аның бу дөньядагы тормышы да яхшырачак. Иманлы кеше мәңгелектәге хәленә зыян китермәс өчен бу дөньяда Аллаһ Тәгалә тыйган гамәлләрдән читләшергә кирәк булуын аңлый. Ягъни шундый фикерләр, теге өмет, киләчәкне кайгырту, бу кешене һәм аның нәфсен тәрбияли, аны чыдам ясый. Һәм әлбәттә үзе өстендә эшләргә аны итәрә. Сабыр итәргә. Айма. Сабырлыкны, ягъни аңарда ничектер әйтик, куәтләндерәмени, сабырлык арта мөселманда. Чөнки ул сабыр итә, нәрсәгә каршысында? Сабыр итә, мәсәлән, ураза тотканда, ризыктан читләшә, ул сабыр итә. Үзендә сабырлыкны үстерә. Намаз укыганда,
Анда да сабырлык кирәк. Иртән торырга, жуынырга, әзерләнергә, әйме? Ай, теге кеше бит карый, 5 вакыт намаз бит ул бик күп, әйдәгез. Не, көнгә бер тапкыр ярымый микән? Иртән укысаң җитми микән дигән сүзләр дә ишетергә туры килә. Һәм дүртенчесе, Коръәндәге ахират тормышы турындагы аятлар белән танышканнан соң, мөэмин мөселманнар бу дөньяда файдаланып, кара алмаган нәрсәләрне ахиратта файдаланырга дип өмет итә. Ягъни Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте, бу дөнья мөэминнәр өчен зиндан, кафирлар өчен җәннәт. Чынлыкта да мөэмин өчен бу дөнья зиндан кебек. Менә Имам Навави да аңлату буенча ул әйтә, һәр мөэмин ул өстенә төрле тыюлар һәм бурычлар йөкләнгән тоткын шикелле бу дөньяда. Ягъни мөэмин мөселманнар үз өстенә бик күп вазифаларны ала. Тыюлар, бурычлар йөкләнелә. Мәсәлән, намаз укырга тиеш, ураза тотарга тиеш, әйме? Күп әйберләрне тыелырга тиеш. Аның өстенә бик күп шундый авырлыклар йөкләнелә. Һәм ул бу дөньяда зинданда кебек, тоткында кебек, гел бурычлы нәрсәдер эшләргә. Әмма ләкин вафат булгач, ул барлык шушы йөкләмәләрдән арына. Һәм җәннәткә кергәч, ул анда ләззәт кенә ала. Анда йөкләмәләр булмый, анда ләззәт кенә. Ә кафир исә бу дөньяда ничек тели шулай яши, аның өчен бу дөнья җәннәт. Чөнки ул теләгәнчә яши. Бернинди җаваплылык аңарда юк. Әмма ләкин үлгәннән соң ул әлегә зинданга газап күрергә. Бу дөньяда 60 елмы, 70 елмы, 80 елмы ул рәхәт яшәде. Бер кыска гомер өчен ахиратны курбан итте. Югалтты ахиратны. Ә мөселман шушы 60, 70, 80 елны кулланып, монда авырлык эчендә яшәп, мәңгелекне казана. Һәм иманлы кеше өчен бу дөньядагы тормыш ахыргы һәм бердән-бер максат түгел. Бу тормыш өчен ул тырышмый. Ул шушы тормышны, дөнья тормышын куллана, ахиратны казаныр өчен куллана. Әлбәттә, бу дөньяда иң яхшы дәрәҗәне казанырга тырыша. Әмма ләкин шушы дәрәҗә аның өчен, шушы дәрәҗәне ул ахират өчен кулланачак. Бу дөньяда ул бай кеше булырга тырыша, әмма ләкин ул байлыкны ахират өчен кулланачак. На шундый максат белән шушы дөньяны куллана. Шундый максат белән шушы дөньяда тырыша ул. Бу дөньяда рәхәт яшим түгел дип. А дөньяны куллана ахираттагы мәңгелекне казаныр өчен. Һәм андый кеше әлбәттә байлыкка бәйләнмый ул. Аның өчен байлык ул бер инструмент кебек. Җәннәт капкасын ачыр өчен. Һәм бу дөньядагы байлыкка бәйләнмәгәч, ул байлыкны кулга алса да, югалтса да, шатланмый да, кайгырмый да. Байлык кулына кергәч, әлхәмдүлилләh ди, байлыкны югалткач та әлхәмдүлилләh дип әйтә. Белә, bütün нәрсә Аллаһтан килде һәм Аллаһка китәчәген белә. Шуның өчен теге җәйтик, мөселман кеше һәр вакытта тыныч. Аның башы кайгыга төшми. Ул һәр вакытта тыныч. Bütün нәрсәне югалтса да, ул тыныч булып кала. Аллаһ бирде,
Allah aldı. Takdirga iman etu degan temaga tushamiz. Misol taqdir. Taqdir ул birinchidan taqdirga iman etu ул iman шартларынан берседер. Әйме? Без беләбез Аллаһның барлыгына, берлегенә, аның фәрештәләренә, изге китапларына, пәйгамбәрләренә, кыямәт көненә һәм тормышта булган барлык вакыйгалар, барлык яхшы һәм яман нәрсәләр Аллаһ Тәгаләдән булуына ышанудыр. 6 багана. Иманның баганалары. Тәкъдиргә иман итү. Яни тәкъдир ул нәрсә Аллаһ Тәгаләнең бөтен нәрсәне үз ишенә ала торган мәңгелек белеме. Тәкъдир ул Аллаһның шиксез гыйлемдер ул. Бу дөньяда нәрсә булды, нәрсә була, нәрсә булачак, бөтен килеш һәм айрым килештә Аллаһ Тәгалә белә. Яни бу дөнья яратылган шәһәтле Аллаһ Тәгалә бөтен нәрсәне белде. Бу дөнья белән нәрсә булачагын һәм һәр кеше белән нәрсә булачагын. Һәр бер клетка белән, атом белән нәрсә булачагын Аллаһ Тәгалә белде. Бу дөньяны яратылган шәһәтле һәр нәрсәне белде. Теге кеше кайчан туды, кая туды, ничек туды, нинди сәламәтлеге белән туды, тугач та нинди сүзләрне әйтте, бөтен сүзләрне, аның уй фикерләре, аның кылган гамәлләре, һәр нәрсәне Аллаһ Тәгалә белде. Яни теге білді, язды деген ол біздің үшін генә не бар. Аллаһ Тәгаләгә теге язырга кирәк түгел, белер өчен, шулай бит. Аның гыйлеме шуның белән бездән аерыла. Аллаһ Тәгаләнең белүе бөтен нәрсәгә җитә. Ул теге язмаса да аның гыйлеменә кимчелек китерми. Аллаһның гыйлеме шиксез. Без аны аңлап кына бетерә алмыйбыз, нихәтле күпме ул. Безнең акылыбыз шикләнгән. Аның шиге бар безнең акылыбызның һәм без һәр нәрсәгә шик куярга тырышабыз. Мәңгелек турында да без аңлай алмыйбыз. Мәңгелек күпме ул? Безгә неләр кирәк? Теге күпме ул? Цифра кирәк. 1000 елмы, миллион елмы, миллиард елмы? Без мәңгелекне дә аңлай алмыйбыз. Күпме ул мәңгелек? Һәм карас, кадәр һәм када. Нәрсә ул кадәр һәм нәрсә ул када? Ике сүз. Мәхлуклар киләчәктә кылачак барлык гамәлләр турында, карас, мәхлуклар киләчәктә кылачак барлык гамәлләр турында Аллаһ Тәгаләнең хәбәрдарлыгы, шулай ук Аллаһ гыйлемендә булган әлеге гамәл вакыйгалар һич шиксез тормышка ашырылачак икәнлеге мусульман гакыйдәсенең мөһим өлеше булып санала. Һәм ислам галимнәре аңлатулары буенча тәкъдир, менә хәзер тәкъдир нәрсә ул? Тәкъдир ул барлык вакыйгаларның вакыты, урыны һәм рәвеше Аллаһ гыйлемендә алдан билгеләнеп куелуы. Бу тәкъдир. Яни билгеләнеп куелган тәкъдирдә. Һәр нәрсә, бөтен вакыйгалар, нәрсә булачак, һәр әйтеләчәк сүз, һәр атлаячак адым кешенең тәкъдирдә билгеләнеп куелган. Бу кадәр, әйме?
Аллаһ Аллаһ гыйлемендә булган нәрсәләрнең билгеле бер вакытта Аллаһ әмере буенча башкарылуы ул язмыш, ягъни када. Тәкъдир билгеленеп куелган, када ул уже башкарылуы. Шуның белән аерылалар. Тәкъдир язылып куелган, када эшләнүе. Шушы тәкъдирнең үтәлеше бу када. Ислам галимнәре фикере буенча, кадәр һәм када ул Аллаһ Тәгаләнең гыйлеме кешенең гамәлләреннән алдарак булуы хакындагы мәгълүмат. Билге. Икенче төрле әйткәндә, кадәр ул кеше һәм әйберләр турындагы Аллаһның белеме, када вакыйгаларның Аллаһ гыйлеменә муафиq рәвешле тормышка ашуы. Аңлашылдымы? Тәкъдир һәм язмышның нәрсә белән аерылып торалар. Тәкъдир һәм язмышны бер мәгънә белән әйтәләр. Язмыш тәкъдир диләр, әйме? Аның аерылуы мәгънәсе буенча. Нәрсә белән аерыла? Ягъни тәкъдир ул үзгәрмәс. Анда үзгәреш кирми. Аллаһ Тәгалә ничек билгеләнгән, шулай бара. Анда бер нинди үзгәреш кирмәячәк. Ул безнең өчен күренә генә ул үзгәрешләр. Чөнки без һәрвакыт сайлыйбыз, нәрсәдер, әйме? Икенче бер юлга мәсәлән кирип киттек, безнең тормышыбыз үзгәрде. Бу үзгәреш безнең өчен күренә. Чынлыкта карасак, тәкъдирдә ул үзгәрешләр бөтенесе билгеледер. Кеше шуны эшләсә дә, Аллаһ Тәгалә белә. Мәсәлән, кеше гомер буе кафир булып, ягъни Аллаһка ышанмыйча яшәгән булса, һәм соңыннан бер сәбәп килеп чыкты, мәсәлән, авариягә эләкте, үлеп терелде дисәк, кайбер кеше шулай Аллаһка ышана башлый. Һәм шушы булган азады ул билгеле булды. Ул тәкъдирдә язылды. Аның шушы вакытта мусульман булуы да язылды һәм тәкъдирдә билгеле кешенең кая барачагын. Җәннәтме, җәһәннәмгәме? Әһли җәннәтме ул, әһли җәһәннәмме? Тәкъдирдә ул билгеле. Әмәлкин кайбер магыз, кайбер кеше итә башлый, әгәр билгеле булган нәрсәгә тырышырга кирәк дигән сүзләр дә килеп чыга. Аллаһ Тәгалә белә бит инде мин кем, кая керәчәгемне. Тырышсам да, тырышмасам да, я әһли җәннәт булачакмы, яки әһли җәһәннәм булам. Ул билгеле ди. Әмма ләкин син сайлыйсың ул юлны, һәм шушы билгеле ул. Син сайлаган юл билгеле. Һәм син әйткән шушы сүз дә билгеле булды. Монда тәкъдирне аңлар өчен безнең кайбер әйберләр нишә әйтеп тора. Мәсәлән, бер фактор бар. Ул да вакыт. Вакыт бирми безгә тәкъдирне күрергә. Чын мәгънәсе белән күрергә. Чөнки безне вакыт нәрсәдән аера? Үткән белән киләчәк заманны аера. Шулай бит. Без тудык һәм без үлдек. Аллаһ ничек күрә дөньяны? Вакыт призмаша күрми. Ул бар иткәч тә күрде нәрсә булачагын. Белде, ягъни. Менә Куръан Кәримдә Бакара сурасының аятында бар да аят. Фәрештәләр Аллаһ Субханаһу ва Тааля әйтәләр. Адам алейһиссаламны яратканнан соң куша сәҗдә кылырга, яратканнан соң нәрсә әйтәләр? Ни өчен син кан түгүче халыкны яраттың диләр. Ягъни әле халык яратылмаган.
Адам алейхиссалам генә ята, ансы да җансыз. Мәләикәт фәрештәләргә шуны гыйлем бирелде. Шушы халык турында. Yani күрәсезме? Аллаһ Тәгалә һәр нәрсәне алдан белде. Һәм шул бәлки бер гыйлемне фәрештәләргә китерде. Алар да белгәннәр. Кешеләр кем булачагын. Без вакыт призма аркылы караган өчен без тәкъдирне күрә алмыйбыз. Безнең өчен әле җәннәттә, җәһәннәмдә дә кеше янмый кебек. Шулай бит? Әле пока дөнья бетмәде безнең өчен. Әмма ләкин Аллаһ белә, җәннәттә күпме кеше булачак һәм җәһәннәмдә күпме кеше булачак. Уже билгеле. Менә Пәйгамбер Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям күккә ашкан вакытта, Миграҗ вакытында Аллаһ Тәгалә нәрсә күрсәтте? Җәннәтне һәм җәһәннәмне күрсәтте. Һәм андагы халыкны күрсәтте. Кайдан ул халык? Әле дөнья бетмәде. Кайдан ул халык килеп чыкты? Җәһәннәмдә янган халык каян килеп чыкты соң әле? Менә Аллаһ Тәгалә аны вакыт исеннән алып, призмасыннан алып, җәһәннәмне һәм җәннәтне күрсәтте. Ягъни азакы нуктаны күрсәтте. Менә шуның өчен без тәкъдирне бик аңлап бетерә алмыйбыз, нәрсә ул тәкъдир. Һәм шуның өчен тәкъдир мәсьәләсе буенча бик күп галимнәр дә җиңешәләр. Бик күп факторлар безгә бирми, аны аңлар өчен. Без үзебезнең тормышыбызны ничек күрәбез? Булай күрәбез, әйме? Кыек юллар белән күрәбез. Бер ноктага килеп җиттек тормышта, нәрсәдер булды, без сайларга тиешбез. Ике юлдан берсен сайлыйбыз, я уң якка, я сул якка. Һәм тагын менәбез, тагын бер нәрсә булды, опять ике юлны сайларга туры килә. Ике юлдан бер юлны. Опять сайлыйбыз бер юлны, әйме? Ягъни безнең тормышыбыз булай кыек бара. Безнең күзебез белән караганда. Аллаһның күзе белән карасак, ягъни аның ул ничек күрә безнең тормышыбызны, тип-тигез юл итеп күрә. Үзгәрешсез. Кеше туганнан соң үлгәнчә хәтле аның юлы бер кайда үзгәрми. Аллаһ Тәгалә гыйлем буенча шушай безнең тормышыбыз бара. Тип-тигез юл бу. Үзгәрмичә. Әлхәмдүлиллаһ, һәя. Тәкъдирне без белсә идек тә, аны үзгәртә алмасак. Белсәк тә үзгәртә алмасак. Бер галимнең сүзе белән әйтсәк, ул тәкъдирне шулай һәм дуганы шулай итеп безгә китерде. Шуны бер чагыштырма. Дуга ул бер ни кебек, зонт кебек. Һәм дөньяда һәр вакыт яңгыр ява. Менә яңгырлар ул теге бәла казалар, безгә башыбызга киләчәк вакыйгалар. Ул яңгыр кебек, әйме? Әгәр без урамга да чыксак, зонтикны ачмыйча, без нишләйбез? Суланабыз, юшланабыз. Шулай бит? Әгәр зонтикны ачсак, без сакланабыз. Без кып-кыр калабыз. Шулай да бу дөньяда бәла казалар килә. Тәкъдирдә язылган ул. Нәрсә булачагын язылган. Әмма ләкин кеше зонт ачкан кебек ача һәм килгән ул килергә тиеш булды бәла каза. Ул килде. Әмма ләкин кеше дуга белән үзене саклады шул бәла казадан. Тәкъдир буенча килергә тиеш иде, килде. Әмма ләкин ул дуга кылды. Ул Аллаһтан сорады. Ул әлбәттә үзен шушы бәла казадан саклады. Әлбәттә Аллаһ Тәгалә саклаган. Сәбәп булды нәрсә? Дуга. Ул Аллаһтан ихлас күңел белән сорады. Шуның өчен теге һәр вакыт шушы зонтны ачып торырга кирәк.
Чөнки тормышта авыр чаклар, бәла казалар ул һәрвакыт булып тора. Бу дөнья булмыйча тормый, була. Булмаса ул җәннәт булыр иде. Әмма ләкин дөнья һәрвакыт шул авырлыклар белән тулыдыр. Казалар белән тулы, бәлалар белән тулы, югалтулар белән тулы. Һәм әгәр безнең сакланасыбыз килсә, дугаларга мөрәҗәгать итәбез. Ягъни дугалар кылабыз, Аллаһка мөрәҗәгать итәбез, Аллаһтан сорыйбыз. Шул вакытта гына иншааллах Аллаһ насыйп итсә, Аллаһ Тәгалә теләсә, шушы бәла казадан я котылабыз, яки шушы бәла казаны ул җиңеләйтә безнең өчен. Әмма ләкин әлбәттә ансы да билгеле булды. Синең дуга кылуың да билгеле булды. Ансы да тәкъдирдә язылган. Ярар, ва ахру дәъвана анил хамдулиллаһи раббил аламин. Ал-Фатиха. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله
الحمد لله الذي هدانا للإسلام والإيمان والإسلام وجعلنا من أمة محمد عليه الصلاة والسلام وفضل الجمعة على سائر الأيام أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة مصيلة إلى دار السلام وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيدنا الأيام صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه البررة الكرام خصوصا منهم على أبي بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان ذي النورين وعلي المرتضى الإمة رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. أما بعد أيها الناس أوصيكم بالتقوى الله عز وجل ونفسي أول بالتقوى الله. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. برشا مقتولارыбыз bizlarni yutanbar qilib tarbiyalab turgan va barcha alamlarning Rabbisi bo'lgan Alloh subhanahu va taolaga bo'lsa edi va ko'ngil turlarimizdan chiqqan salovat shariflarimiz oxir payg'ambarimiz suyukli payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamga va uning oila ahllarini va sahobalarına borib erishsa edi. Alloh subhanahu va taolo bizlarning ikki jumg'a orasida bandachilik bilan bilib bilmay qilgan ulug' va kichik gunohlarimizni yo'qlab, endi Alloh rizoligi uchun deb qilgan Alloh taolo qabul etsin rahim shafqatine erishik Alloh taolaning deb qilgan izgi amal g'ibatlarimizni o'zining rahim shafqati bilan durustlab qabullardan etib ajr savoblarına erishishimizni inshaalloh nasiblardan aylasa edi. Bugungi jumg'a namozida muhtaram jamoat inshaalloh qarab bitarmiz yaxshilikqa undov ham tiygandan tiyu masalalari bo'yicha endi ona bir necha turli ko'zlikdan qarab bitarmiz inshaalloh. Alloh taolo Qur'on Karimda Ko'krav Ra'd surasi 11-oyatda aytadi: A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rohmanir rohim. إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. صدق الله العظيم. Tahqiq o'zlari o'zgarmaysa Alloh birgina qavmning da holatini o'zgartmas. Bu oyatga inshaalloh kelajakda oldinroq to'xtalib bitarmiz. Hozirga inshaalloh qarab bitik ala. Bizning shariatimizda qarasak, islom dinida qarasak, ko'proq bunday til bilan aytganda antonimlar bilan söylashamiz. Savob turida söylesak, gunoh turida söylaymiz ortidan. Nida bo'lsa izgilik turida aytsak, ortidan nasharlikni da esga olib ketamiz. Jannat desak, uni qatma qarshiligi jahannam deb söylashamiz. Ham Qur'onda da e'tibor etib qarasak, Alloh taolo bizni undaganda, bizga o'zining xabarlarini yetkazganda bir o'rinda aytsa, mu'min musulmonlarga, mu'min mu'minalarga mendan bular jannat, mangilik jannat, alarında mangilikka qolurlar deb suyundirsa, onun ortidan endi kisata. Agarda menga g'ibodat qilmasangiz, mening so'zimni tinglamasangiz, kafir bo'lganlarga mangilik g'azab, ul da bo'lsa jahannam deb kisata. İlla magar kirisincha jahannam turida boshqaroq aytsa, ortidan jannat bilan suyundira inshaalloh. Allohga shukr, alhamdulillah, Alloh taolo. Shunga ko'ra bunda da ko'ramiz. Alloh taolo bizga Qur'onda da endi kisatib aytgan simon qo'rquv bilan umid ikkisi bir tegiz bo'lib tiyish ham agarda mu'min musulmon Alloh taolaning rahim shafqatine ilta turgan amallarni ishlaykan, o'tiykan, jannat amallarini o'tiykan, inshaalloh o'rni jannatda bo'lar deb Alloh taolo sendira. Agarda endi kishi nasharlikqa umtilar ekan, nasharlikni ishlaykan, Allohga g'ibodat qilmay ekan, onun so'zini tinglamay ekan, bu ishroqda endi Alloh taolo jannat o'rnina jahannam bilan bizni kisata. Shunga ko'ra muhtaram jamoat, biz buni anglarga tegishlimiz. Ham o'ylab qarasak, aslida Alloh taolaning g'ibodatlari, Alloh taolo qo'shgan g'ibodatlar bizlarni, kishilarni yaxshilikqa o'zgartiradi, yaxshi yoqqa o'zgartiradi. Ham buni ko'pgina islom dinida yangi aligina namozga bosgan, aligina urozaga tutgan kishilarning so'zidan da qarab biz inana olamiz. Ular da namozga bosgancha, uroza tuta boshlagancha, qardoshlari, do'stlari, iptashlari deb aytganda butunlay islomdan yiroq bo'lgan kishilar bilan aralashib yashasa, namozga bosqach endi uning iptashlari da o'zgaradi,
үзе дә үзгәрә, начар гадәтләрен калдырырга тырыша башлый һәм шулай итеп инде кеше яхшы якка үзгәрә һәм хәтта бер Рамил Юнусның ишеткәнегез бардыр, ул хәзрәтне инде бик хөрмәтле хәзрәтләрнең берсе әйткәнен ишеткән бар, нәрсә дип, әгәр дә кешеләр килеп сораса, хәзрәт, менә минем кардәш аракы эчә, әмма дә ләкин намаз укыйсы килә, нишләргә? Укы дип әйтәм ди. Ни өчен? Чөнки шушы кылган намазы аның шушы начарлыгын этеп чыгарачак, хәтта ул начар гадәтен иншааллах ташлаячак. Әмма дә ләкин әгәр дә инде ихлас күңелдән эшләнгән булса. Теге бу сүзне әйтеп инде Рамил Юнус та мин дә үз чиратымда чакырмыйм, намазны укырга ярый икән, арак эчкән килештә дип яки башка гөнаһлар эшләгән килештә дип. Әмма дә ләкин бу гамәлләрне тотыласыбыз килә икән, басабыз намазга иншаллах. Бу бит эшләми, икесен дә эшләячәкмен мин дип. Тотылыр өчен эшли. Аллаһка якынаясы килә. Чөнки бүгенге көндә карасак, хәтта намазга басасы килгән кешеләрне дә бер караганда яхшы фикер әйтән шайтан, иблис, син башта ятла, син башта өйрән, ятлагач, өйрәнгәч басырсың намазыңа. Әмма дә ләкин икенче яктан карасак, кайчан ятлыйбыз әле без аны? Кайчан өйрәнәбез соң әле без аны? Вакытыбыз җитәме ятларга өйрәнергә? Шуңа күрә икенче бер киңәш рыеңа куясың да, китабыңны, плакатыңны шуннан карап өйрәнәсең, шуннан карап укыйсың. Кем укый белә, аңа ярамый, әмма дә ләкин кем өйрәнә, аңа иншааллах бу ярый, бу рөхсәт ителә. Шуңа күрә без беренче адымыбызны төзәлү ягына таба, яхшы якка таба адымыбызны атларга тиеш, сузылып йөрергә тиеш түгелбез. Чөнки вакыт үтә, төзәлергә вакытыбыз җитмәскә мөмкин. Аллаһ Тәгалә Тәүбә сүрәсе 71-нче аятта әйтә: Аъузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويطيعون الله ورسوله أولئك سيرحمهم الله إن الله عزيز حكيم. صدق الله العظيم. Allah Teala bu ayette aytә, тәрҗемәсен карап китик. Мөмин ирләр ва мөминә хатыннар бер-берсенә дуслар һәм ярдәмчеләр. Алар кешеләрне иманга, дингә һәм яхшылыкка өндәрләр һәм начарлыктан тыярлар. Намазларын вакытында үтәп, закатларын бирерләр һәм һәр эштә Аллаһыга һәм аның Расуленә итагать итәрләр. Андый кешеләргә Аллаһ тиз арада рәхмәт кылыр. Тәхқиқ Аллаһ Тәала газиз һәм Хаким. Бу аяттан да без нәрсә аңлыйбыз? Аллаһ Тәгалә монда мөминнәр турында сөйли. Барлык кешеләргә мөрәҗәгать итеп әйтми, инде мөмин мөселманнарга, мөминәләргә мөрәҗәгать итеп әйтә. Кемнәр Аллаһка иман китергәннәргә, шуларга мөрәҗәгать итеп әйтә. Андый кешеләр, мөмин ва мөминәләр, алар кешеләрне дә иманга чакырырлар. Мин үзем иманга килдем дә, миңа шул җитте түгел. Кардәшләрен, якыннарын да иманга чакырырлар. Әмма дә ләкин монда да мөхтәрәм җәмәгать бер әйтеп китәсе килгән сүз бар. Иманга чакыра башларлар каян? Кемнәрдән? Үзенең гаиләсеннән, үзенең якыннарыннан, хатыныннан, баласыннан, әти-әнисеннән, күршеләрдән һәм инде туганнардан соң күршеләр һәм шулай итеп бара инде. Бүгенге көндә безнең киресенчә урамга чыгып, бөтенесенә сөйләп йөрибез, бөтенесенә аңлатабыз, үзебезнең гаиләне күрмибез. Мәчеткә килгәч берсен сүгәбез, яулык ник бәйләп кермәдең, ник шулай итеп килмәдең, болай итеп килмәдең, үзебезнең гаиләбезне карасак, шуның киресен үзебезнең гаиләбездә эшлиләр. Алай булырга тиеш түгел. Без инде үзебездә төзәлергә, үзебезнең гаилә өстендә дә эшләргә тиешлебез иншааллах. Һәм Аллаһ Тәгалә нәрсә диде? Дингә, яхшылыкка өндәрләр. Сүздә юк инде, мөселман кешесе ул начарлыкка өндәргә тиеш түгел. Начарлыкка өнди кем? Начарлыкка өнди шайтаннар.
Әмма дә ләкин мөселманнар үзен мөмин дип шутлаган, үзен мөселман дип әйткән кеше башкаларны да өндәргә тиеш яхшылыкка, үзгәрүгә таба иншаллах. Яхшы якка үзгәрүгә. Һәм әгәр дә шуңа күрә дә без үзебезнең, кардәшебезнең хатасын күреп, аны төзәтергә җыенабыз икән, мәсәлән, бәлкем Коръәндә бер укыганда кимчелек килгәндер, яки башка бер гыйбадәтендә кимчелек килгәндер, ул вакытта безнең арада дошманлык хисе уянырга тиеш түгел. Алайса күрергә була кайбер вакытта берәребезгә кимчелек әйтсәк, араларында башана ыгызыгы әйткәләшә башлар һәм башкалар. Инде әйткәләшергә кирәк түгел, матур итеп кенә тыңларга, кимчелеген тыңларга һәм инде иншааллах төзәлү ягына таба үзгәрергә тиешлебез. Һәм әмма дә ләкин шунысын әйтеп китәсе килә, мөхтәрәм җәмәгать. Кешегә хатасын әйткәндә дә аның кагыйдәсе бар. Ягъни без аңа күркәм итеп кенә эндәшеп, матур итеп кенә эндәшеп, матур гына аңлатырга тиешлебез. Һәм бүтәннәр карап торганда, бүтәннәр кырыенда инде аны кыен хәлдә калдырырга тиеш түгелбез. Чөнки аны бүтәннәр янында әйтсәк, аның кәйфе тагы да ныграк төшәчәк, ул сиңа тагы да катырак бәрелә башлачак. Әмма дә ләкин мөхтәрәм җәмәгать, аклану дисәгез диярсез, әмма дә ләкин бер очрак булырга мөмкин. Бу инде үз күзлегемнән чыгып әйтәм, әгәр дә әйтик, аңа әйткән сүз барысына да кагыла икән, исемләп әйтмәсәң дә инде бу кимчелекне башкаларга да җиткерәбез. Әйтик шул ук, мәсәлән, безнең мәчетебезнең кагыйдәләре турында, мәчетебезнең күркәм гадәтләре турында әйткәндә, без бит һәрберсенә аерым әйтеп йөри алмыйбыз. Әйдәле кирип киттек әле, әйтим әле, әйдәле кирип киттек әле, әйтим әле дип һәрберсен алып кирип китә алмыйбыз. Шуңа күрә инде без монда бөтенесенә бергә әйтәбез. Менә башында да әйтте бит, хәзер тутыра аласыз. Ягъни менә бу келәм безнең ни өчен эшләнгән? Аның кагыйдәсе бар. Әйтик дигәндә, хәзрәт бүлмәсе алдында укымагыз, баскычта укымагыз. Берсе укыды икән, аның һәрберсенә аерып әйтеп булмый. Общий залга әйтәсең инде бу вакытта кая барасың. Әмма дә ләкин инде үзара мөнәсәбәтләрдә, әйтик инде бүтән вакытларда без нишләргә тиеш? Үзара матур гына бер-беребезнең хаталарыбызны төзәтергә һәм инде икенчебез кемнекен төзәтәләр, ул да матур итеп аңларга һәм инде төзәлергә тырышырга тиеш иншааллах. Һәм тагын бер сүзенә тукталып китәсе килә, менә монда Аллаһ Тәгаләнең әйткән сүзенә, Аллаһыга һәм аның Расулына итәгать итәрләр. Андый кешеләргә Аллаһ тиз арада рәхмәт кылыр. Бу турыда күп әйтәбез һәм тагын бер кат кабатлыйм. Бар шундый кешеләр, алар мин Аллаһыга итәгать итәм, әмма дә ләкин миңа пәйгамбәребезнең сөннәте кирәк түгел, мин Коръәнгә иярәм, сөннәт миңа кирәк түгел. Андый кешеләр юк түгел бүген, бар. Әмма дә ләкин пәйгамбәребезнең сөннәтен калдырдык икән, пәйгамбәребезгә каршы килдек икән, без Аллаһ Тәгаләгә каршы килгән булып чыгабыз түгелмени? Хәтта ки шушы аят белән карасак та, Аллаһыга һәм пәйгамбәренә итәгать итәрләр. Аллаһ Тәгалә бит пәйгамбәребезгә дә итәгать итәргә кушты. Аны тыңларга кушты. Әгәр дә без пәйгамбәребезне тыңламадык икән, Аллаһны тыңламаган булып чыгабыз түгелмени? Шулай бит. Без Аллаһка каршы чыккан булып булабыз бу вакытта. Шуңа күрә без пәйгамбәребезнең сөннәтен үтибез. Узган җомгада да әйтелде. Үтәсәң дә була, үтәмәсәң дә була дип түгел, пәйгамбәребезнең шәфаәтенә илтә торган бер гамәл дип, хөрмәт белән карарга кирәк сөннәткә һәм аны булдыра алганча үтәргә кирәк. Һәм яңадан инде менә әйткән идем, тукталып китәрбез дип, кире кайтыйк әле алда әйтелгән аятка, күкрәү аятына. Аллаһ Тәгалә ул аятта безгә нәрсә дип әйтте? Кешеләрнең халатын үзгәртмәячәкмен, хәтта ки үзләре үзгәргәнчегә тикле. Ул бер кавымның хәлен үзгәртмим, хәтта ки үзләре үзгәргәнчегә тикле. Менә монда инде уйлап карасак, чынлыкта да әйттем мин алдан ук, без төрле яклап карап китәчәкбез. Шушы кимчелекләрне әйтүне, хаталарны төзәтүне, бу мәсьәләләрне төрле яклап әйтеп китәбез. Әйттек, чынлыкта да берсен әйттек. Әгәр дә кимчелекне әйттең икән, матур гына тыңларга, матур итеп сөйләргә. Әмма дә ләкин бүтән ягы да бар, җәмәгать. Кешенең кимчелеген караганчы, кешенең кимчелеген әйткәнче, әле син үзеңнекен уйларга тиеш. Чөнки без
кешегә 1 минут карап торсак, анда 100 төрле хата табырга мөмкинбез, әйтергә мөмкинбез, аннары ыгы-зыгыга китергә мөмкин. Әмма дә ләкин әйткәнебезчә, кардәш, син дөрес эшләмәдең дигәнче, башта үзебезне карыйк. Безсең, үзебез аңа әйткәнне эшлибезме? Аны төзәткән хәлне үзебез төзәлгәнме без, юкмы? Әгәр дә үзебездә бар икән ул кимчелек, аны әйткәнче башта үзеңнең хатаңны төзәтергә кирәк, иншааллах. Һәм кешенең кимчелеген әйткәндә бер караганда килеп чыга, без үзебезнең җәмгыятебезне үзгәртергә тырышкан сыман. Әмма дә ләкин әйткәнебезчә, үзебез үзгәрмичә шушы аятка тукталып карасак, Аллаһ Тәгалә безне үзгәртмәячәк. Шуңа күрә үзебез үзгәрик беренче чиратта. Һәм кешегә бармак белән төртеп күрсәткәндә, беләбез халкыбызның гыйбарәсен, кешегә бармак белән төртеп күрсәткәндә нишли? Өч бармак синең үзеңә төртеп күрсәтә. Шуңа күрә башта кешегә бармак белән төрткәнче, кешедән көлгәнче, без инде үзебез өстендә уйларга тиеш. Һәм бер кайчан да әйтергә ярамый, мин андый түгел, минем белән андый хәл булмаячак дип әйтергә ярамый. Алла сакласын. Күп кешеләрдән ишетергә туры килә. Сезнең дә ишеткәнегез бардыр. Менә бер кешене сүгеп шулай дип әйтеп кенә бетерә, күргәнегез дә бардыр. Икенче көнне үзе белән шул хәл була. Шуңа күрә без бер кайчан да дин мәсьәләсендә дә, дөнья мәсьәләсендә дә кешегә бармак төртеп, көлеп, мыскыллап әйтергә тиеш түгел, матур итеп кенә әйтергә, әмма дә ләкин аңа әйткәнче инде үзебез турында уйларга тиеш. Мин соң үзем нинди? Миндә үземдә юкмы бу кимчелек, бу хата? Һәм әгәр дә үзебез турында уйласак, үзебезнең кимчелекләребез өстендә эшләсәк, иншааллах үзебезне тәрбияләгән очракта җәмгыять тә яхшы якка үзгәрер иде. Һәм инде җомга намазларыбызда да, җомга вакытында да артык сүзләр сөйләшмичә, гайбәтләр сөйләшмичә утырыр идек, иншааллах, кирәкмәгән сүзләр ишетмичә. Хәтта ки бер яхшы гына бер мисал китерелә. Шулай бер вакытны бер кардәш дип әйтим, бер мөмин мөселман мәчеткә җомга намазында катнаша һәм инде намаздан чыгып барганда имам янына бара һәм әйтә: "Мулла ди, имам ди, мин бүтән ди мәчеткә килмәячәкмен ди." Имам инде аптырап сорый: "Я кардәш, ни булды? Нигә алай дип әйтәсең?" Мин менә утырдым, утырган вакытта кешеләр турында начар сөйлиләр, телефоннарында утыралар, әле бу кайсы берләре генә, кайсы бер кимчелекләр генә ди, миңа мондый хәл ошамый, мин бүтән мәчеткә килмәячәкмен дип, инде зарланып чыгып бара. Әмма дә ләкин бу имам бик хикмәтле, бик акыллы бер имам булып чыга һәм бу кардәшенә әйтә: "Ярый ди. Китсәң китәрсең ди. Әмма дә ләкин башта бер үтенеч бар, шуны эшлә, аннары китерсең ди. Менә мин сиңа стакан бирәм су белән ди, тутырып ди. Шул стакан белән мәчет тирәли 3 тапкыр әйлән әле ди. 3 тапкыр әйләнеп кил, аннан соң китәрсең ди." Теге уйлап тора да, җиңел генә нәрсә булган, әйдә стаканны ала да 3 тапкыр әйләнә дә, килә дә имамга: "Булды, үтәдем йомышыңны, китсәм буламы?" Имам сорый: "Син стакан белән әйләнгән вакытта берәрсенең начар сөйләшкәнен ишеттеңме?" "Юк." "Берәрсенең телефонда утырганын күрдеңме?" "Юк" дип җавап бирә. Һәм ни өчен икәнен беләсеңме дип сорагач, тагын юк дип җавап биргәч, имам кеше аңлата: "Чөнки синең бу вакытта бөтен игътибарың стаканда иде" ди. Шушы суны ничек тә булса түкмәскә, түкмичә генә килергә, абынмаска, төртелмәскә. Һәм шуңа күрә син башкаларны ишетмәдең ди. Аллаһ Тәгалә белән мөнәсәбәт арасында да шулай ук ди. Гыйбадәт вакытында да шулай ук. Әгәр дә без Аллаһка юнәлсәк, Аллаһ Тәгаләгә бөтен игътибарыбызны җәлеп итсәк, иншааллах, бүтәннәр турында ишетмәячәкбез, гыйбадәтебезне җиренә җиткереп калачакбыз. Шуңа күрә бер-беребезнең кимчелекләрен эзләп утырырга бер кайчан да кирәк түгел. Теге кайсы берәүләр була бит, алар именно атап юри артыңнан эзләп йөри ул кимчелек. Менә мен кимчелеген әйтим әле, кимчелекләрен карыйм әле дип. Эзләп йөрергә кирәк түгел. Әйттек, күрәбез икән, матур итеп кисәтәбез, әмма ләкин кисәтер алдыннан үзебез турында уйлыйбыз. Үземдә бармы ул кимчелек, юкмы? Чөнки шулай бер мисал китерелә. Бер вакытны
bir musulmon kishisi o'zining yosh kina bolasin bir hazratga olib bora, ey imom dey, hazrat dey, mening bolam bit qoti bolli aybirlar osharga yarata, ishqirib olsang edi, tuzalmasmikan dey. Imom tinglayda atisini ayta, yaraydi dey. Ish atnadan kelersin dey, anlari qabul etarman dey. Ish atna o'ta bu musulmon qardosh yangadan imomga kela, endi balasi imom yanına kirib ketib 1 minut turadi, shaga atik shop turib qola. Ishqirga bitni 1 minutdan vaqt yetmay. Balasından so'raydi, "Sen seni ishqirdimi? Narsa o'qiding?" Endi so'rarar o'qidi. Ati yo'l birayberda o'qimadi, menga bordik balli narsalar oshama deb gina aytdi dey. Har atisi endi ashuv shag'ib imom yanına kirib, "Sen men sizga ishqirga qo'shdim, nega ishqirmadingiz?" deb endi ashuv bilan bu imom yanına kirib ketadi. Ham imom narsa deb aytadi. Tega vaqtni siz mening yonga kelganda dey, men o'zimda balli aybirlarni bik nuq osharga yarata edim dey. Amma lekin o'zim oshagan kiyi bu balaga nechik men oshama deb ayta olayim dey. Shunga ko'ra sizni qaytarib jiberdim, ham bu ish otna ichida o'zimda u narsalarni oshamay boshladim, ballidan tiyildim. Mana hozir endi tinish ko'ngil bilan men ona balli aybir oshama deb ayta olam dey. Ham bu endi bizga narsani ko'rsatadi. Bizda bolalarimizga tarbiya berganda, bolalarimizni tarbiyalaganda boshda o'zimiz tuzalirga, ondan so'ng bolalarımizga aytirga, chunki ular bizdan qarab o'rnak olalar. Amma lekin ikkinchi yog'ida endi aytib ketirga bo'lar, qushtirnoqlar ishida deb aytdim endi. Qaysi bir vaqtda bizning musulmon qardoshlarimiz shulay birgina balakagina narsa bo'lsa-da, tezroq ishqirga shavalar. Ishqirtirga, amma lekin qaysi bir masalalarda ishqirtu tugul, abartik g'obg'adi o'rnak ham g'obg'adi so'zda jitirga mumkin. Chunki ishqiru deganda bilamiz, Allohdan so'raymiz. Allohdan so'rab inshaalloh yordam etmas deb aytmayman. Amma lekin boshda o'zimiz tarashirga tegish, o'zimiz bo'ldirga tegish bu narsani inshaalloh. Ham endi muhtaram jamoat, shuningda aytasi kela, nasharlikdan tiyganda qaysi bir narsalarga biz shulay ig'tibor etirga tegish. Sizda yo'q, bugungi kunda izgilik ishlavi nasharlikdan tiyilga qaraganda yengilroqdir. Nima uchun? Chunki izgilik ishlasang kelsa, masjidga bording, xayring solding, ketding, yakan darsına bording, bo'lishding, ketib bording. Bir qaraganda joyli. Amma lekin sizda ixloslik, bunda ixloslik kerak, ansa butun masala. Maqtanu bo'lirga tegish tugul, Alloh rizoligi uchun bo'lirga tegish, ansini aytganim shu butun masala. Amma lekin bir nindida bo'lsa nasharlikdan tiyilirga tilaysang ekan, nindida bo'lsa o'zining yomon odatingni bitirga tilaysang ekan, mana bunda endi tirishirga kerak. Aytik shu bik nashar bo'lgan bizning bugungi kunda ko'rinishlardan tamaki tortib bo'lsinmi, xamir ichimliklar ishi bo'lsinmi, haramlardan tiyilib bo'lsinmi, bunda endi nag'rak kurashirga tegish, sen o'zing nafsingni jingirga tegish, sen tirishirga niq tirishlik ko'rsatirga tegishlisan. Shunga ko'ra biz endi mana bu masalada o'z ustimizda ishlaymiz, amma lekin endi bilamiz, izgilikning foydasi narsada, izgilik qiluving sababli inshaalloh nasharliklardan qutulurga da yordam etadi. Nashar g'alatlaridan qutulurga yordam etadi inshaalloh. Shunga ko'ra g'iybatlarimizni Alloh rizoligi uchun qilirga ham endi nashar g'alatlarimizdan tiyilirga tirishirga tegishli har birimiz inshaalloh. Ham yaxshilikqa undov deganda, ham nasharlikdan tiyilu deganda birinchi shartni istat tutarga kerak. Birinchi shart endi kishini narsaga da bo'lsa chaqirganda, narsalarga da bo'lsa tiyganda bizning o'zimizning de g'iylamimiz bo'lirga tegish. Bu masala bo'yicha sen durustlikda nasharlikdan tiyasangmi, yaxshilikqa chaqirasangmi, alla endi kishiga baylanim debgina yuriysin. Shunga ko'ra boshda endi o'zimizda ilmiy negiz bo'lirga tegishli. Ham endi yumshoqlik, kishini chaqirgan vaqtda, undagan vaqtda, kimchilikni aytgan vaqtda yumshoqlik bo'lirga tegish. Mana bu masalada da endi qarasak, payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam, Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallam bizga bir zo'r o'rnak bo'lib tura. Bu har vaqtda yumshoq bo'ldi. O'zining dushmanlarini qaratdi, yaqinlarini qaratdi, nindigina halda bo'lsa-da, har doim har vaqt yumshoq bo'ldi. Bizga endi bu masalada so'zda yo'q, og'irroq. Bizning ko'plarimiz tez qizib ketishgan, balakagina qirt aytib qo'ydimi,
kızıp gitemiz ama üstelip şuna göre indi menä bu meselede üz üstübizde işlik, tüzelik her birimiz. Yumşak itip çakırık bir-birimizni. Hem indi sabır bulu. Hem de indi даже Rusçalap etkende ключевой dep etigindi. Mesele, tüp mesele sabırlık. Sabırlıktan күп нәрсә тора. Sabırның төбе сары алтын дип безнең халкыбызда болай гына әйтмәгәннәр. Кешене өндәгән вакытта да, кешене чакырган вакытта да сабыр булырга кирәк. Чөнки син әйттең дә, ул шул вакытта ук төзәлде дигән сүз түгел. Син әйттең дә, син ишетергә теләгән сүзне ул сиңа әйтте дигән сүз түгел. Бәлкем каршыда әйтергә мөмкин. Бәлки сиңа ошамаган сүзләрдә әйтергә мөмкин. Шуңа бу вакытта инде без сабыр булырга тиеш һәм инде сүздә юк. Шулай ук Пәйгамбәрбез Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейхи ва саллям безгә бу мәсьәләдә дә зур үрнәк булып тора. Һәм инде Аллаһ субханаһу ва тааля барыбызга да аның динен нык тотарга, дусларыбызга, туганнарыбызга, ата-аналарыбызга диннең матурлыгын, күркәмлеген җиткерергә тел ачкычлары, дөрес юл, һидаят бирсен иде иншаллаһ. Һәм инде үзебезгә дә җиңеллек биреп, Аллаһның рәхим шәфкатенә ирешергә безгә көч бирсә иде иншаллаһ. Аллаһ субханаһу ва тааля. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم إنه هو الغفور الرحيم الجواد الكريم السميع الدعاء. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد بعدد ما فرض وقام وصلي وسلم على جميع الأنبياء والمرسلين اللهم اغفر لي ولوالدي والمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات اللهم انصر من نصر الدين اللهم انصر من نصر الدين اللهم انصر من نصر الدين واحذل من حذل الدين عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم واشكروه يزد لكم واستغفروه يغفر لكم ولذكر الله أكبر لو كنتم تعملون وأقيموا الصلاة. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين
إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله